Ринат Фардиев исемендеги паркның бүгінгісі һәм келешегі. Шәһәрбезнең 2-нче мәктәбендә шушы темага җәмәгать тыңлаулары. 10 еллық тарихка ия ел урнаның беренче өлешендә узган ел зур үзгәртеп кору эшләре башкарылды. Быел Татарстанда экология һәм иҗтимагый киңлекләр елы кысаларында аның 2-нче өлешендә төзекләндерү эшләре дәвам итәчәк. Паркны формалаштыруда зәйлеләрнең фикере дә искә алыначак. Такой же оценку и такой же подход сейчас ставит президент нашим парком и сквером, нашим общественным пространством, чтобы они не просто для красоты были сделаны, а там круглый год можно было проводить определенные мероприятия городского, районного и даже республиканского масштаба. Башкалабыздан келген модераторлар шәһәрдәшләребез белән паркның яңартылган өлешендә нәрсәләр шау яисә шамауы һәм аның быел төзекләндереләчәк икенче өлешен ничек күз алулары буенча фикер алыштылар, киңәш тәкъдимнәрен тыңладылар. Жәмәгать тыңлауларында катнашучылар 12 эшче төркемгә бүленеп, архитектура десанты устаханәсе архитекторлары Карина Дәүләтҗанова һәм Анна Федорович тарафыннан эшләнгән проект эскизларын тикшереп, аны алга таба тулыландыру буенча теләкләрен җиткерделәр. Җәяүлеләр сукмаклары паркны яшелләндерү буенча тәкъдимнәр яңгырады. Паркта агачлар утырту мәсьәләсен монда бер ханым күтәреп чыкты. Шәһәр кешеләре катнашырга тиеш шимбе мәсе ясап, агач утырту, чәчәк утырту, тегесен, монсын, аның ишенсәне мен хупламыйм. Һәр эшне эшләргә тиеш профессионаллар, профессионаллар үзләренең җиренә җиткереп, бөтен нәрсәне уйлап, кемнән дә булса сорарга да тиеш халык. Халык үзе утырта икән, ана сорау юк. Шуңа күрә безнең советлар вакытында күп нәрсәне без тегеннән моннан гына ясыйдык та, артына тибәдерик тә чыгып итәдерик. Андый хәл булырга тиеш түгел хәзер. Шунысы игътибарга лаек, семинарда төрле яшьтәге төрле катлам вәкилләре катнашты. Фикер тәкъдимнәр белән чыгуда аеруча яшьләр активлык күрсәтте. Бу халыкның үзенең яшәү урынына битараф булмавы турында сөйли. Паркта эш көннәр җылытып, карлар эргәч башланыр дип көтелә.